Müslüm гимназиясы базасында орнашкан 1989 сонны сайлау участогында эш бүген иртәдән үк зур активлык белән башланды. Сайлау участогы ачылган чак сайлаучылар чиратка тезелгән иде. Участок сайлау комиссиясе эшен Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасы гимннары астында башлады. Сайлаулар башланган вакытта участокта 1514 сайлаучы теркәлгән иде. Шуларның 67се беренче тапкыр тавыш бирүче яшь сайлаучылар. Яшь сайлаучыларга истәлек бүләкләре дә әзерләнгән. Иртәнге сәгать 8 туган кеше көтүп тора безнең, хәтта әйбәт кенә килделәр. Шулай бик актив үтерделәр бездә без булган сайлауны. 18 яшь тулып беренче тапкыр сайлау участогына килгән кешеләргә безнең бүләкләр әзерләнгән. Алар киләләр, интернетта яшьләр хәзер актив булып аралаш. Иртән иртүк сайлап куйым дип килдем эшкә хәтлек. Гражданлык бурычымны үтәргә һәм шаккатым шәһәрлек кеше күп булуга иртән иртүк. Сайлау участогында фотозона ясалган. Сайлауга гаилә белән килгән сайлаучылар фотога төшеп конкурста катнаша ала. Моның өчен #всей семьей на выборы һәм #Татарстан алга хэштегы белән фотоны ВКонтакте социаль шелтәренә урнаштырырга кирәк. Без менә бүген иртән иртүк сайлауга килдек, балаларны мәктәпкә калдырдык та. Барлык эшләребезне төгәлләп куйык дидек. Иртән башланган эш хәерле була. Һәм дә инде бүген гаилә белән сайлаучыларны өчен машина уйнатыла. Belki şu maşınаны atarız. Политехникум бинасында урнашкан 1988 сонны сайлау участогында да сайлаучылар актив. Әлеге участокта 1286 сайлаучы теркәлгән. Шулардан 22 кеше беренче тапкыр тавыш бирәчәк. Мин бүген сайлауга килдем. Бүген үземнең тавышымны бирәм һәм бик теләп катнашам. 2010 санлы иске караман сайлау участогында 600дән артык сайлаучы исәпләнә. Тавыш бирүнең беренче көне булуына карамастан, авыл халкы бик актив булып тавыш бирергә килгән иде. Халык актив, һәммәсе дә килә, гаилә белән киләләр, айрым-айрым киләләр. Һәр елны даими килеп сөйләп торабыз, үзебезгә кушылган эшләрне битибез. Илләребез тыныч, көннәребез имин булсын, илләребездә шушылай моңынча инде авырлыклар күрмәдек, бик рәхәт яшәдек. Müslüm лицейы бинасында урнашкан 1987 сайлау участогында сайлаучылардан бушап тормый. Вакыты булган һәр мөслимле тавыш бирергә килә. Мөслимдә яшәүче Светлана һәм Алмаз Ивановлар гаиләләре белән тавыш бирделәр. Аларның гаилә стажы 40 ел тәшкил итә. Илебезнең торыклыгы, стабильлеге һәм балаларның, аныкларның исән-имин алда матур итеп яшәүләренә тавыш бирде. Сайлаулар инде ул безнең киләчәгебез. Biz инде аны уйларга тиеш, үзебез өчен генә түгел, әмма именно балалар өчен, аныкларыбыз өчен шундый матур аларга тормыш теләп, шуңа сайлауга рәхәтләнеп матур итеп килдек. Участок сайлау комиссиясе рәисе Илдар Мадьяров Ивановларга истәлек бүләге тапшырды. Участок сайлау комиссиясе рәисе Илдар Мадьяров Ивановларга истәлек бүләге тапшырды. Шулай ук һәр сайлаучыны каршы алып, рәхмәт сүзләрен җиткерде. 1136 кеше белән кирип киткән икән. Хәзерге вакытка безнең 376 кеше килде. Халык актив йөри. Бик сайлауга кеше ответственно карый. Это для меня очень важно, да, потому что мы выбираем того, кто будет потом все строить, наше будущее. Вот. Наших детей, будущее наших детей. Да. Для детей мы своих вырастили сейчас, чтобы мы жили хорошо, для внуков наших. Район башлыгы Альберт Хуҗин да гаиләсе белән тавыш бирүдә катнашты. Ул район үзәк китапханәсе бинасында урнашкан 1985 санлы участокта тавыш бирде. Выборларда катнашу үзенең синең җаваплылыгың. Ил өчен булган җаваплылык, район өчен булган җаваплылык, үзебезнең менә Татарстаныбыз өчен булган җаваплылык. Шуңа күрә инде без мин шулай килгән бөтен кешегә тагын бер тапкыр әйтәм, бик зур рәхмәтле. Сайлаулар уңаеннан район мәдәният йорты алдындагы мәйданда ярминкә оештырылды. Мөслимлеләр ярминкәләргә һәр вакыт яратып килә. Бу юлы мәйданда халык аеруча актив булды. Чара барышын Татарстан дәүләт телерадиокомпания вәкилләре дә төшерде. Дөньялар имин булсын брук, шанычлы кешеләр власть башына килсеннәр. Без аларга сокланып, аларның уңышларына, илебез уңышларына сокланып яшәрлек булсын иде. Бүгенге президент сайлауы башка сайлаулардан айырмасы шунда, без киләчәкне сайлыйбыз бүген. Ярминкә бик яхшы оештырылган, әлбәттә. Кирәк кешегә бөтен әйберне дә алырга була. 300 бәядән. Иртәдән халык агыла, кем участокка бара, кем менә шунда безнең инде
balık da var, özümüzde yetiştirgen produksiyası da var, her koydamda kozlar da var, her kim özüne köngüne hoş gelirlik produksiyasını alıp, ne şöyle aralaşıp, gapleşip, bek maturguna etip girli. En birinci saylavga barıp qayttık, soylap qayttık, bizning illerimiz tanış bolsan, çoşulay matur kıyaşlı bolsan. Mene hazır yarmarkaga keldik. Bik matur yarmarka, ne olsan da şul var. En birinci barıp tauş berip qayttım bugün. Bik matur etip yermikeler uyuşturulgan, mene eyberler olabız her vakitte da yaratıp çıgam yermikellerge. Özümüzün mayını alam, bik yaratıp alabız biz zaten toy girdim mayını alabız indi. Soğanırlıklar aldık, yaz etti bitinde. Bik köngünlü, bik matur uyuşturulganlar bile konsertlar var. Oylabız bilen barıp birge tavuşlu berdik. Dünyamız yoxtımız. Ярмекеде ауыл хуҗалыгы продукциясы, конкурс керек яраклары һәм кием салым белән сәүдә иттеләр. Ярминкәне Татарстан Республикасы премьер-министры ярдәмчесе Тәүфик Хамадишин һәм район башлыгы Альберт Хуҗин да карады. Бүгенгә килгәндә ярмаркада оештырылган халык өлкәдән килгән груп гадәт дип әйтәсем килә, алар бит инде шулай оешып, семьялары белән сайлауларга киләләр. Bütün seda uyuşkan rüşte bara bugün kinde. Benim uylauımca saylağa kelişlerinin prosentleri bik yukarı bulurga tiyiş. Сайлаулар тамам. Район буенча сайлаучыларның тавыш бирүдә катнашу күрсәткече 96.2%-ны тәшкил итте. Халыкның күпчелеге 94.1% Владимир Путин өчен тавыш бирде. Сайлаучыларның 2.27% Николай Харитонов, 1.94% Леонид Суцкийга шаныш белдерде. 1.2% райондашыбыз Владислав Даванков өчен тавыш биргән. Быелгы Россия Федерациясы президентын сайлауларда халыкның активлыгы һәм бердәмлеге ачык күренде. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.